Okuны devam итәбез. Пароходлар баруынча улуг юлларда, йөргүче ерләрдә су хапутлар бардыр. Ва ничә ерләрдә төрле заводлар бардыр. Ва ничә калгаларда төрле кажунный йортлар бардыр. Бәс мәмләкәт Русияның дәүләтләрене сөйләп бетергә буласы değil имеш, диеп белгәйсезләр. Ва бу кадәр дәүләтне табарга мәмләкәт Русияның обществосы ва һәр мәхкәмәнең тәдбиратында сыдык ва ихлас берлә иҗтиһад кылышмагы ва җәмигъ мәмалик Русияның мустақил сәрдары ва муштаһир шаһрияры шаһimiz ва солтанımız Александр Николаевич хәзрәтләренең шәфкать ва мураввар ва мәрхәмәтләре сәбәп булгандыр. Ва шаһimiзнең тәдбират хәсәнәсе илә мәмләкәт Русиягә дәүләт ва сәүләт ва шәүкәт ва шөһрәт пәйда булгандыр. Бән Каминә Мулла Мөхәммәд Гали Мулла Абдуссалих угылы сабый вакытымнан башлап патшаһымызның дәүләтне ва шәфкатьне ишетеп гомерем буенча патшаһымызга хәйр-дугалар кыла торган идем. Ва кавемнәремә ишеттереп җомгалар сайын ва җәмгыятьләр сайын хәйр-дугалар кылдыра торган идем. Şimdi бу сәфәрдә патшаһымызның бу кадәр дәүләтләрене, һиммәтләрене күзем берлә күргәч, патшаһымызга ва алина ва инсабына ва җәмигъ аркан диван булгучы сәрдарларына сыдык берлә афәриннәр укыймын. Әмма Әтис калгасы Кара диңгез ярына ултырган бик зур калгадыр. Безнең Русия мәмләкәтенең иң ниһаять сархыдан торган бик түзек калгасыдыр. Хәтта Мәскәү калгасыннан артык эшләре бардыр. Нитаким китап ахырында 97-нче варакларында китсә кирәктер. Аль-Кыйса, безләр паспортымызны тиешле мәхкәмәләргә игълам итеп мөхерләр алдык ва һәм башка мәмләкәткә чыгар өчен Кара диңгез өстендә йөргүче карапның Агинат исемле мәхкәмәсеннән карап билетны да алдык. Әмма калганың бик зурлыгы өчен виререр ерләре күплеге өчен ва Русия түрәләре билет ва паспорт тәфтишендә бик тугры ва тәхкыйклы булдыгы өчен бу калгада йөрүмәгебез бик күп ва бик узак булды. Хусусан бу сәнәдә дәүләт Русия тәдбире мәүҗүбенчә чит мәмләкәткә чыгулар мамну булган еллар тугры килде. Шул сәбәпле билет ва паспорт артыннан йөрүмәгебез узакка тартылды. Әмма безнең паспортыбыз мәнифтән һәм моның дәвамы бар.